Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Шуның өчен бу эшне озакка калдырмыйча башкарга тәкъдим итәм. Бөтен Россия халык санын алу дәвам итә. А я получаю 15 тысяч пенсию. У меня уже откуда еще 6 тысяч брать? Акча юк, кредит бар. Күп фатирлы йортта электр үткәргечтәге җитешсезлекләрне ничек табарга һәм аны кем төзәтергә тиеш? Эшлекле хәбәрләрнең чираттагы яңалыклары турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. Татарстанда узган тәүлектә яна коронавирус очракларының рекордлы саны 132 очрак теркәлде. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәтеннән хәбәр итүләренчә, 2 кеше чирне читтә йоктырып кайткан, калганнары башка авырулар белән аралашу нәтиҗәсендә эләктергән. 30 кеше хастаханәгә озатылган, 102 кеше өендә дәвалана, диелә ведомство хәбәрендә. Казанда 63, Чаллыда 27, Әлмәттә 10 очрак ачыкланган. Республиканың барлыгы 18 муниципалитетында коронавирусның яңа очраклары теркәлгән. Шул рәвешле 2021 елның 19 октябрендә булган мәгълүматлар буенча пандемия башланганнан алып республикада коронавирус инфекциясының 28848 очрагы рәсми рәвештә расланган. 24242 кеше, шуларның 84-е узган тәүлектә терелгән булып санала. Республикада барлыгы 1 280 556 кеше коронавируска каршы прививка ясаткан. 988 612 кеше икенче дозаны да алган. 15 октябрьдә бөтен Россия халык санын алу башланды. Мәгълүмат җыю 15 октябрьдән 14 ноябрьгә кадәр барачак. Саналучылар һәр кешенең өенә килеп мәгълүматлар алачаклар. Саналучының киемендә махсус билгеләр була. Саналу символиклы зәңгәр шарф, жилет, сумка, махсус программалы планшет һәм фонарь. Саналучының таныклыгын сорый аласыз. Ул бары тик паспортын күрсәткән чакта гына документ була ала. Әгәр дә чит кешеләрне өйгезгә кертергә теләмәсәгез, тиешле мәгълүматны администрация биналарында, мәдәният йортларында, китапханәләрдә, күп функцияле үзәкләрдә урнашкан махсус саналу участокларында да бирергә була. Быел беренче тапкыр халык санын алуны онлайн форматта узарга мөмкин. Алсу Амирова моны ничек эшләргә икәнен өйрәнде. Моның өчен иң мөһиме бердәм дәүләт хезмәтләренә теркәлгән булу. Теркәү башында мәгълүмат тапшыру телен сайлап була. Җанисәп бару барышында барлыгы 33 сорауга җавап бирергә кирәк. Андагы сорауларның 23-е социаль демографияга кагылышлы. Кешенең җинесе, яше, гражданлыгы, туу урыны, милләте, белеме, балалар саны, тормыш итү чыганагы. 10 сорау халыкның торак шартларына кагылышлы. Яши торган бинаның нинди типта булуы, йортның кайсы елда төзелгәне, фатир яки йортның гомуми мәйданы, бүлмәләр саны, бинада төзекләндерүнең нинди төрләре башкарылганы һәм башкалар. Россиядә вакытлыча яшәүчеләр бары 7 сорауны үтәләр. Даими яши торган иле, Россиягә килү максаты һәм башкалар. Сан алучы игезгә килгәндә сез инде онлайн форматта үзегез турында мәгълүмат биреп өлгергән булсагыз, бердәм дәүләт хезмәте порталындагы шәхси кабинетыгызга килгән QR-кодны күрсәтүдә җитә. Әгәр дә сан алуга кагылышлы сорауларыгыз булса, 843 221 78 номеры белән телефон аша кайнар линиягә үк шалтырата аласыз. Җанисәпнең якынча нәтиҗәләре шушы елның декабренә әзер булачак, ә 2022 елның декабрендә тулысынча йомгак ясалачак. Татар информ мәгълүмат агентлыгы хәбәр иткәнчә, Россиядә яшәүче 5 миллион кеше дәүләт хезмәтләре порталы ярдәмендә халык санын алуны узганда инде. Бердәм дәүләт хезмәтләре порталы аша мәгълүмат бирү минем өчен авырылмады. Моңа барлыгы 20-25 минуттан сарыф ителгәндер. Шуның өчен бу эшне озакка калдырмыйча башкарга тәкъдим итәм. Алсу Амирова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Россия Федерациясе дәүләт хезмәтләре порталында 2022 елда югары тизлекле интернетка тоташтырылачак торак пунктлар өчен тавыш бирү дәвам итә. 1,2 меңнән артык татарстанлы тавыш бирүдә катнашкан инде. Татарстанда интернетны киләсе елда үткәрергә кирәк авыллар һәм бистәләр өчен тавыш бирү дәвам итә. Тавыш бирү формасы дәүләт хезмәтләре сайтында махсус бүлек барлыкка килде. Авыл, бистә һәм башка торак пунктлар 4G мобиль элемтәсенә тоташсын өчен, алар өчен 2021 елның 15 ноябренә кадәр тавыш бирергә кирәк. Кагыйдәләр буенча тавыш бирүдә 100-дән 500-гә кадәр яшәүче кеше булган барлык торак пунктлар катнаша. Үз тавышын цифрлы тигезлекне бетерү программасына кермәгән Мәскәү һәм Санкт-Петербургтан тыш теләгән һәр регион бирә ала. Декабрь аенда сайтта тавыш бирү нәтиҗәләре буенча 2000 авыл һәм бистәдән торган исемлек бастырылачак. Шулай итеп, 2022 елда 4G элемтәсенә керү мөмкинлеге барлык торак пунктларда кимендә 10% алачак, ә 2024 елда аларның саны 30%-ка кадәр артачак. Тавыш бирүдә катнашу өчен гражданинга Россия Федерациясенең дәүләт хезмәтләре порталында расланган аккаунт һәм тавыш биргән төбәктә даими теркәлү кирәк. Шулай ук Россия Финанслар министрлыгына хат җибәрү мөмкинлеге дә каралган. Хатта элемтә үткәрергә кирәк булган торак пунктны, исем-фамилияегезне һәм теркәү адресын күрсәтергә кирәк.
Тавыш бирүдә катнашуым ни дәрәҗәдә җайлымы түгелме икән, үзебездә сынап карарга булдык. Аның өчен мин дәүләт порталындагы аккаунтыма кертдем. Монда тавыш бирү өчен махсус форма барлыкка килде. Үзебезнең кирәк бистәне эзлибез. Шулай, бары тик 2 минут эчендә тавыш бирүдә катнашырга була. Алия Байрамалова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хәзер тапшыруыбызны эшлекле хәбәрләр дәвам итә. Бүгенге темалар: тормышта төрле хәлләр була, кризис, эш яки бизнесны югалту, шуннан соң счетны түләү яки кредитлар буенча йөкләмәләрне үтәү мөмкинлеге юкка чыга. Кайчагында бу хәлдән иң яхшы чыгу банкротлык процедурасы үтү. Подводка төзек булмауның төп сәбәпләре һәм кем моны төзәтергә тиеш? Мөһим салымнар һәм түләү вакыты. Алар белән сезне Алсу Нуриева таныштырыр. Соңгы елларда халыкның алган кредитлар саны арта бара. Быел Россиялеләр алган займнарның гомуми суммасы беренче яртыеллык нәтиҗәләре буенча рекордлы зурлыкка җитте. Бик күп очракта кредит бар, түләргә акча юк. Бурычлар авыр йөккә әверелә. Әгәр андый хәлгә эләксә, кеше шәхси банкротлык процедурасын узарга хокуклы. Бу процессны тиз яки җиңел дип атарга ярамый. Тик кайчагында ул авыр финанс хәленә юлыккан кеше өчен бердән-бер юл була. Михаил Исаков хәзер пенсиядә. Икенче төркем инвалид хатыны булуга карамастан, алар барлык кыенлыкларны җиңеп 5 бала тәрбияләп үстергәннәр. Ул үрнәк әти буларак бүгенге көндә дә аларга проблемаларын хәл итәргә булыша. Моңа өстәп йортларын ремонтлый, түбәсен һәм тәрәзәләрен алыштыра. Талярлык эшен башлап җибәрә. Кредитларның бурыч чокырына китерүен сизми дә кала. До января 2021 года я Мин башта пенсиядән түләдем. Барысы да җитәрлек кебек иде. Тик 2021 елның гыйнварыннан 5 банкка ай сайын 21 мең сум түләргә туры килде. Ә мин 15 мең пенсия алам. Тагын 6 меңне каян алырга белмәдем. 15 тысяч пенсию. У меня уже откуда еще 6 тысяч брать? Бурычлар түли алмаслык авыр йөккә әверелгәч, ул шәхси банкротлык процедурасын үтәргә карар кыла. Аның авыр финанс хәлендә бу бердән-бер чыгу юлы була. Там уже все мои, видимо, как досье все проверили. Анда минем досьеның барысын да тикшерделәр, хат та килде. 25 октябрьдә соңгы утырыш булачак. Анда инде банкротлык төгәл билгеле булачак. Шуннан соң мин бер банкка да түләмәячәкмен. Мин хәзер дә март аеннан бирле түләмим. Я уже платить не буду. Я и сейчас не плачу уже с марта месяца. Банкротлык процедурасы физик затларның төрле бурычларына кагыла. Ипотека кредитлары да, кулланучылар ихтыяҗлары өчен яки автомобиль сатып алу өчен кредит та керә. Әлеге процедура турында уйлаганда бурыч суммасына, керем һәм мөлкәт булуына игътибар итәргә кирәк. 230 меңнән артык бурыч булса, әлеге процедураны куллану отышлы була. Керемнәр турында тулырак белик. Заработная плата, она никак... Хезмәт хакы банкротлык процедурасын үтәргә комачаламый, ул бурыч күләме белән чагыштырыла. Ягъни карарга кирәк, хезмәт хакы бурычларны түләргә мөмкинлек бирәме, юкмы икәнне. Әгәр юк икән, димәк кеше һичшиксез банкротлык процедурасына туры килә. Процедура банкротства. Әгәр бурычларны түләргә мөмкинлек булмаса, әлеге процедураны 18 яшьтән өлкәнрәк теләсә кайсы гражданин башларга мөмкин. Барлык шартлар да белгенлек банкротлык турында 127 номерлы федераль закон белән билгеләнгән. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Залог белән тәэмин ителмәгән бердән-бер торак бурычлы кешедә калачак һәм сатуларда сатылмаячак. Единственное, жилье, оно иммунитетное, да, то есть... Бердән-бер торак ул иммунитетлы, ягъни аны беркем дә ала алмый. Әгәр сатып алынган башка милек булса, аның кемгә рәсмиләштерелгән, бурычлы кешегә яки хатынынамы икәне мөһим. Менә шуны без консультацияләрдә җентекләп тикшерәбез. Кешегә инде төгәл план бирәбез. Четкий план человеку даем. Розалия Суханова банктан йорт ремонтына кредит ала. Түләүләр графигында ай сайын 4600 сум күләмендә түләү суммасы күрсәтелгән була. Әмма көтмәгәндә банк хезмәткәрләре ханымга сюрприз ясый. Мне звонят по телефону. Миңа телефон аша шалтыраталар һәм сезнең түләү 8 меңнән артыгракка әйләнде диләр. Мин ни өчен алай икәнен сорый башладым. Договорны укымадыгызмы дип җавап ишеттем. Әгәр миңа рәсмиләштергән кредит картасыннан акча салдырсам, минем кредит еллык 70%ка әйләнә икән. То 70% годовых. Розалия Суханова бу хәлдә үзен генә гаепли. Банкка һәм аның хезмәткәренә ышануына гына үкенә. Ул аларны алдан ук начар күрүе һәм документны соңрак укуы турында кисәткән була. Первый месяц я заплатила 8000. Беренче айда мин 8 мең түләдем, аннары мин 12-не түләдем. Өченче айда 14 мең түләү килде, аннары 18. Ул чакта 18-не түләмәдем, 16 мең генә түләдем. Аның пенсиясе 14 мең сум тәшкил итә. Чираттагы түләү 18 мең сумга килгәч, ул шәхси банкротлык процедурасын узарга була. Чаще, конечно, обращаются взрослые люди, более ответственные. Әлбәттә, бу процедураны ешрак, өлкән җаваплы кешеләр уза, чөнки алар туган проблемаларны хәл итәргә әзер. Яшьләр бу мәсьәләне икенче планда калдыралар, үзеннән үзе хәл ителер дип уйлыйлар. Бурычлар асылда үзеннән үзе юкка чыкмый, алар белән шөгыльләнергә кирәк.
Әлеге процедураны күп функциялы үзәктә бушлай узарга мөмкин. Иң элек күп функциялы үзәкнең якындагы бүлегенә мөрәҗәгать итәргә һәм әлеге хезмәт күрсәтү мөмкинлеген ачыкларга кирәк. Алга таба гражданин андагы белгечкә документлар һәм гариза тапшыра. Күп функциялы үзәк хезмәткәрләре гариза бирүче биргән кәгазьләрне сканерлы электрон вариантта формалаштыра. Документлар кабул итү турында расписка бирә. Һәр 5 ел саен әгәр бурычлының финанс авырлыгы тула икән, ул аны банкрот дип тану турында гариза белән судка мөрәҗәгать итәргә хокуклы. Процедураның озынлыгы уртача алганда 6 12 айга кадәр вакыт били. Банкротлык процедурасын үткәндә бурыч артмый. Процент, пени һәм штрафларны исәпләү туктатыла. Һәм процедура нәтиҗәсендә алар юкка чыгарыла. Эшлекле хәбәрләрнең икенче темасы күп фатирлы йортта проводка төзек булмаган очракта кайда мөрәҗәгать итеп булуы турында. Фатирда электр үткәргече, розетка, сүндергеч һәм электр приборларының торышы өчен аның хуҗасы җавап бирә. Шуңа төзексезлекне шикләнгәч, милекче электрикка мөстәкыйль мөрәҗәгать итәргә тиеш. Әмма проблемалар барлык йортта да туа икән, бу идарәче компаниянең җаваплылыгы зонасы. Әүвәл идарәче компания белән килешү төзегән энергия белән тәэмин итүче оешма кешеләрнең шикләрен бетерү яки раслау өчен белгечне диагностикалау өчен җибәрә. Әгәр проблемалар ачыкланса, алар бетерергә тиеш. Әгәр яшәүчеләрдән язмача шикаятьләр җавапсыз калса яки аларга баш тартсалар, Ленин урамы 47-нче адрес буенча торак инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Аларның гаризасы буенча ведомство тикшерү оештыра һәм әгәр закон бозу очрагы расланса, гаеплеләр Россия Федерация законнары нигезендә җәза алачак. Төзек булмаган проводканы ничек ачыкларга соң? Электр үткәргечләрнең януы төрле сәбәпләр аркасында килеп чыга. Беренче билгеләрне вакытында ачыклау һәм чаралар күрү мөһим. Беренче билге еш кына электрны өзү. Щитокта датчиклар куелган, алар кыска ялганыш килеп чыккан яки йөкләнеш арткан очракта токны туктаталар. Мондый хәл даими булса, димәк реакция белдерергә кирәк. Икенчесе начар яктырту яки җимелдәүче лампочкалар. Розеткалар һәм сүндергечтән кагылганда ток сукса, бу өченче билге. Эш штепсель вилка белән тоташтырылган приборда яки сүндергечкә тартылучы һәм изоляциягә бәйле проблемалар булган чыбыкта булырга мөмкин. Янган яки эри торган чыбыклар исе килсә, розетка төтенләсә, бу иң җитди билгеләрнең берсе. Санап үткән бер генә билгене күрсәгез, экспертиза үткәрүче белгеч чакыртырга, эшнең нидә булуын ачыкларга һәм алга таба карар кабул итәргә кирәк. Хәтта әгәр сезнең йортыгызда беренче карашка барысы да яхшы булса, электриклар эксперт тикшерүләрен ярты елга бер тапкыр профилактика үткәрү өчен чакырырга киңәш итә. Исегезгә төшерәбез, милек салымы түләр вакыт җитте. Федераль салым хезмәте салым түләү өчен хәбәрнамәләр җибәрә башлады. Россия буенча барлыгы 67 миллионнан артык шундый хат җибәреләчәк, дип хәбәр итә салым хезмәте вәкилләре. 2021 ел өчен салым түләү турындагы белдерү хатлары Татарстан халкына октябрь ахырына кадәр таратылып бетәчәк. Салым хезмәте хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, милек салымнарын 2021 елның 1 декабреннән да соңга калмыйча түләргә кирәк. Салымнарны бердәм салым түләү функциясеннән файдаланып түләргә мөмкин. Сервис онлайн кешелектән гыйбарәт. Анда акча кертергә мөмкин. Аннан билгеле бер вакытка исәпләнгән салым суммасы күчереләчәк. Бу функциядән шәхси кабинет аша файдаланырга мөмкин. Шулай ук гражданнарга уңайлы булсын өчен Федераль салым хезмәте сайтында физик затларның иминiyet кертемнәрен түләү сервисы да эшли. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирдә. Гаиләдә без әрмәнчә сөйлибез. Ознакайда әрмән телендә диктант яздылар. Иң беренчедән ул безгә сәламәтлек бирә. ГТО нормаларын тапшыру дәвам итә. Удалось занять 5-е место. Получается, цель была попасть в шестерку. Авыр атлетика буенча дөнья беренчелегендә Бөгелмә егете дә катнашты. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның туган телендә диктант акциясенә Ознакай районында кушылды. Республика күләмендә уздырыла торган мондый чараның максаты телләрне популярлаштыру, белем дәрәҗәсен күтәрү. Теманы Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Ознакайның күп милләтле халкы бер-берсе белән дус һәм тату яши. Алар бер-берсенең динен, гореф-гадәтләрен хөрмәт итәләр. Бүген Ознакайның 4-нче номерлы лицейында әрмән телендә диктант язу бара. Мондый чара районда беренче тапкыр уздырыла. Халыклар дуслыгы елына багышлап оештырылган чарада 20дән артык әрмән милләте вәкиле катнашты. Диктант язу өчен Ознакайдан гына түгел, башка төбәкләрдән дә килүчеләр бар иде. Әрмән халкы бердәм тырыш халык. Аларның үзләренә генә хас юла традицияләре бар. Бүген шәһәрнең 4-нче мәктәбендә алар күргәзмә дә оештырганнар иде. 10-нчы сыйныф укучысы Люба Васканян татар телендә дә бик иркен сөйләшә. Барысы 7 тел белән диде ул. Бирегә бүген әнисе туганнары белән килгән. Мин Ознакайда 13 ел яшим, бик ашый. Монда минем дусларым, минем укытучыларым, бөтен минем гаиләм монда яши. Гаиләдә без
әрмәнчә сөйләйбез. Һәркемгә дә үз теле тарихы кадерле. Укытучы текстны укыган вакытта диктант язучылар дулкынланып тыңлап утырдылар. Марина Манян биредә чит телләр укыта, шул ук вакытта әрмән телендә түгәрәк алып бара. Диктант әрмән шрифты белән язылды, аның үз тарихы бар. В мире такого больше нету. Его придумал... Бу уникаль язма. Дөньяда башка андый язма юк. Аны Мишроп Машдоц уйлап тапкан, безнең эраның 405 елында. Шул вакыттан бирле без шушы язманы кулланабыз. Бүгенге диктантның темасы икмәк, ягъни лаваш турында булды. Хлеб, лаваш, который называется... Бүгенге диктантның темасы икмәк хакында булды. Әрмән халкының милли ризыгы лаваш турында. Шушы яшемә җитеп, мин әле мондый тарихны белми идем. Ипинең авыр вакытларда, сугыш чорларында кешеләрне ничек итеп ачлыктан юлып калу тарихы турында яздым. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әле берничә ел элек кенә онытылган ГТО нормаларын тапшыру яңадан торгызыла башлагач, күпләр өчен хезмәткә һәм оборонага әзер дигән билге алу һәм үткәнебезне искә төшерү, тарихка күз салу мөмкинлеге барлыкка килде. Ә хәзер күп кенә коллективлар өчен ГТО нормаларын тапшыру гадәти эш. Әлбәттә, үзләрен сынап карарга теләүчеләр елдан-ел арта бара. Алдагы сюжетыбызда шул хакта. Мәктәптә физкультура дәресләрендә нормативларны тапшыру мәҗбүри булса, өлкәннәр өчен спортзалга килү ирекле. Әлмәтне күп кенә предприятие хезмәткәрләре ГТО нормаларын тапшырдылар инде. Хәзер оештыручылар инициативасы белән нефть тармагының тагын бер предприятиесе үз көчләрен сынап карарга була. Инициативаны яшьләр лидеры оештыра, ә коллектив хуплап ала. 15 октябрь көн Әлмәт шәһәренең 4-нче мәктәбендә ГТО комплексы нормативларын үтәргә, катлам басымын саклау өчен технологик сыйыклык әзерләү идарәсе компаниясе хезмәткәрләре килде. Сотрудники нашего общества у нас активные. Безнең хезмәткәрләр бик актив. Яшь категориялары буенча 6, 7, 8 һәм 9 баскычларны үтәләр. 52 яшькә кадәр эшчеләребез бар. 17 до 52 лет. Хезмәткәрләр җитди әзерләнгән иде. Алар үз көчләрен, чыдамлылыкларын һәм спортка әзерлеген күрсәттеләр. Хезмәткә һәм оборонага әзерлек ул физкультура спорт комплексының барлык стандартлар буенча нәтиҗәләрне төгәл билгеләүне күздә тота. Безнең өчен инде бу нормалар түземлек. Безнең коллективны ныгыта дип уйлыйм мин. Мин бу ГТОны һәрберсе үтәргә тиеш дип уйлыйм. Кирәкле әйбер инде. Бу көнне 18 яшьтән алып 52 яшькә кадәрге 45-тән артык кеше берничә спорт юнәлешендә үзләрен сынап карады. Программага йөгерү, пресс күтәрелү яки гер күтәрү, урыннан озынлыкка сикерү, ату, алга ашу, йөзү буенча нормативлар керде. Нәтиҗәләрне 3 кешедән торган хөкемдарлар бригадасы билгеләде. Вообще, если честно, выполнили хорошо. Барысы да бик яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Хезмәткәрләр дөрес һәм төгәл үтәделәр. Барысы да нормативларны булдырдылар. Йөзү буенча да яхшы нәтиҗәләр күрсәттеләр. Алга таба ГТОның алтын знагына ия булырлар дип уйлыйм. ГТО нормаларын тапшыруда катнашучылар билгеләп үткәнчә, алар өчен бу үз көчләрен сынап карау өчен менә дигән мөмкинлек. Тагын үз сәламәтлегеңне күзәтү һәм спорт белән шөгыльләнү өчен вакыт табу өчен көчле стимул да әле. Иң беренчедән ул безгә сәламәтлек бирә. Икенчедән ул дуслар белән аралашу, үземнең коллегалар белән очрашу. Мондый спорт төреннән соң әле озак вакытлар үзеңдә физик яктан активлык, яңадан эшләргә хезмәт куярга көч тупланыла. ГТО нормаларын теләгән һәркем тапшыра ала. Моның өчен теләк кирәк һәм сәламәтлегең нык булуы. Ә инде сәламәтлегең нык булуын теләсәң, әлбәттә физик күнегүләр эшләргә кирәк. Ә бу эш чиратында ГТО нормалары да йөрү, yüзү, хәрәкәтләнү дигән сүз. Фирая Нусова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 5-12 октябрьдә Сауд Арабстанның Җидде шәһәрендә 13-17 яшьлек егетләр һәм кызлар арасында авыр атлетика буенча дөнья беренчелеге узды. Ярышларда дөньяның төрле илләреннән 220-дән артык авыр атлет катнашты. Россия командасы составында әлеге ярышларда 17 спортчы, 7 кыз һәм 10 егет чыгыш ясады. Алар арасында Бөгелмә егете Роман Данилов та бар. Роман Данилов дөнья ярышларында лайыклы чыгыш ясады. Илебез республика һәм Бөгелмә данын яклап 55 килограммга кадәр авырлык категориясендә 5-нче урынны яулады. Аның көндәшләре 12 атлет. Алар Төркия, Мексика, Колумбия һәм башка илләрдән. Роман Данилов ыргылып күтәрүдә 93 килограмм һәм 119 килограммны этеп күтәрә. 3-нче урынны алыр өчен нибары 3 килограммга калыша. Удалось занять 5-е место. Получается, цель была попасть в шестерку. 5-нче урынны гына алдым. Әлбәттә, 3-нчесе кирәк иде. Тренер безнең алда беренче алтылыкка эләгү бурычын куйды һәм моны без үтәдек. Әзерлек Руза шәһәрендә барды. Анда Россиянең җыелма командасы шөгыльләнә. Получается, там тренируются
сборной России разных видов спорта. Ну, Роман Данилов инде бүген Грозный шәһәренә юл алды. Анда 20 яшькә кадәрге спортчылар арасында авыр атлетика буенча Россия беренчелегенә ярышлар уза. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.